Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban, hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen başlayız. Assalamu alaikum газиз имандашлар. Biz sizni bugün İhlas Мәчетендә Рамазан ayının иң күркәм, иң кадерле кичәсендә, Кадер кичәсендә сәламлыйбыз. Газиz halkım, hizmeti Kur'an'yada doğru arkadaşlar, muhterem tamaşaçılar. Oylarının sultanı Ramazan'dır. Ramazan'ın can şerifi, onun tacı Kadir kişesidir. Bu kişede köklerden ferişteler düşüp bendelerinin hemmesine yifek kanatları bilen kağılırlar. Bu bendelerinin yolları cennetke açılır. Bu mübarek kişiden faydalanıp min aylardan da kadirlirak bulgan bu kişiden faydalanıp Uluh vatanımız Rusya hem cennet gibi memleketimiz Başkurstan kugunda baxıt kuyaşımız cihan kuşağında iminlik yıldızımız balkısın deyip dualar kılmaktabız. Bugün bizning İhlas Мәчетебезгә иң бәхетле Аллаһ Тәгаләгә якыная алган, ураза тота алу бәхетенә ия ханымнар һәм әфәнделәр җыелган. Әйе, Ләйсән сеңлем, халкыбыз İhlas Мәчетебезнең huzurunda bugün tüngü gıybadətdə. Münasebetinden faydalanıp biz bu kişiden sizlerge reportaj takdim edirmiz. Hürmetli can kardeşler, kan kardeşler, Şerik Radyosu isiminden, Vakkalfak, Sahib Cemal Tatar Kızları Uyuşması isiminden, Birlik Uyuşması isiminden, şuşu matur, bik zor bayram, Ramazan bayramı bilen kutlayız sizne, kader kişileri bilen. Tutkan urazalarımız kabul olsun, köklerimiz tınış olsun, her vakitte da işer sular, halal rızıklar olsun, iş amellerimiz halal olsun, haramdan yırak duruq. İman boylığı, can selametligi, көңілләрдә nur болып, балқысын һәм бар тирә-якны яктыртсын. Шушы матур, тыныч, гүзәл Башкортстаныбызда изгелекләр теләп бер-беребезгә, матур эшләр эшләп, гаиләләребезне саклап, дусларыбыз белән куанып, матур итеп яшәргә булсын. Хәерле озын гомерләр. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahümme ente selam ve minke selam. Tebarakta ya zel celal ve ikram. Subhan melikil hamdalil mannan. Subhan melikil dayyan. El ma'rufi bil ghufran. El maqsufi bil ihsan. El wada' el wada' ya İhlas Мәчетебездә узган Кадер кичәсендә мөселманнар хәйриячеләр әзерләгән сыйлы табын артында дини эчтәлекле фильмнар карадылар. Әлеге илаһи кичәдә теләк дугаларын җиткерделәр. Табибә, психолог, күп китаплар авторы Галия ханым Нәҗимова Кадер кичәсенең фазилетләре турында үтә мәгънәле чыгыш ясады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Я приветствую всех тех, кто пришел сюда, кто выдержал этот пост и продолжает держать пост уразу.
кто всю ночь не спит, проводит ночи таравих, молится, просит Аллаха. Я хотела бы пожелать, чтобы Аллах услышал все наши молитвы. Вообще это благословенный месяц Рамадан. Его значение я подробно описываю в других своих книгах. У меня 7 книг по исламу написано, поэтому останавливаться не буду. Но это действительно такой месяц, который мы должны молиться. Оказывается, Аллах, когда посылал пророку, говорил, что намаз – это для вас, а ураза или Рамадан – это для меня. И вот поклоняясь, держа пост, мы поклоняемся Аллаху и тем самым доказываем свою преданность. А ночь Ляйлятуль-Кадр – это называется по-другому ночь предопределения, ночь могущества. Это ночь, когда ангелы спускаются с небес и забирают все наши пожелания. Поэтому мусульмане стараются в эти дни провести в мечети или у себя дома и молиться, чтобы ангелы донесли все наши молитвы до Аллаха. И я бы хотела пожелать, чтобы действительно Аллах услышал все наши молитвы, чтобы Он принял наш пост, чтобы мы с удовольствием встретили этот праздник Рамадан, отпраздновали со всеми родными, близкими, которые дожили, а которых не дожили, навестили и отдали дань уважения. И самое главное, я хочу пожелать мирного неба над головой и здоровья. Будет мир, будет здоровье, будет все. С праздником, дорогие мусульмане! Ростов-на-Дону шәһәреннән килгән Флюр хәзрәт Арслан да Коръән сүрәләрен укып, Кадер кичәсенә үзгә бер якты рух, нур өрде, балача хатирәләре белән уртаклашты. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Элхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Ассаламу алейкум рахматуллахи тәала баракатуh. Газетин кардәшләрем, мин шатмын бүген сезне белән бергә Кадир кичендә Ихлас мәчетендә тупланып җыелырга. Бүген Аллага шөкер Рамазанның иң бүйек көне. Үз заманда сабый булган вакытларымда минем нәнәем борчылма минем улым дигәне, Кадир кичендә мин дугалар кылырмын, сине экзаменларны җиңел бирергә булыр дип. Шул дугалар белән нәнәйнең искә алу, Аллага шөкер, бүген дә мин мәчеттә тупланып, Кадир кичендә тезләнеп, аны искә алам. Я Раббым, бу дөньядан киткән безнең ата-инәләребезнең, нәни бабаларыбызның рухларын шат кылдыр. Белеп белмичә кылган гынахаларын кичереп, урыннары очмакта булсын. Аллага шөкер, без дә балаларның балалары бу изге көнендә без дә безнең йөрәгебезне кан саудырып, күзләребездән яшьләр түгеп, уялмыйчы Аллах каршысында безнең дугалар сорап. Я Раббым, безнең теләгән теләкләребезнең иң тирән йөрәктән чыккан ниятләребезне кабул ит. Белеп белмичә кылган гынахаларын кичер безнең. Я Раббым, безнең илебезгә тынычлык, безнең гаиләләребезгә тынычлык. Бүген бу изге көнебездә мәчеттә киләлмәгән газетин кардәшләребезгә дә без аларга дуа кылабыз. Я Раббым, үзең рәхмәтеңдән йөрәкләрен ачып, иман нурларын бир. Киләсе елларны да Аллаһ Субхану ва Тәала бу изге шариф Рамазан айларыбызда бергә булып, руза тотып, сәҗдә кылып, кулларыбызны күтәреп, дуа кылучылардан ярын. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах. Садакаллахул азим. Чаллы шәһәреннән килгән Тәнзилә ханым Миңнеханова яшь имән үсентеләрен сатып, мәчет төзетү нияте белән яна. Ул мөселманнарны Кадер кичәсе белән котлап, тормыш кадерен белергә өндәде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хәерле кичләр. Изге көн, җомга көн. Изге көн, гает кичәсе, зур бәйрәм. Бәйрәмнәребез котлы булсын. Бу бәйрәмнәр соңгысы булмасын.
Күгебез һәр вакыт тыныч булсын, динебез куәтләнсен, милләтләр арасында дуслык булсын, ил күгендә байлык, бәрәкәт, муллык, хәләл, акыл, белем булсын. Алланың рәхмәте булсын бу эшне оештыручыларга, Алланың рәхмәте булсын бу ихлас мәчетенә, Алланың рәхмәте яусын күршебез Башкортстан халкына, Алланың рәхмәте яусын Башкортстан күрше татар халкына, динебез куәтләнсен, хәләл ризык артсын, бакчаларыбыз гөл бакчасы булсын, тигез тормыш белән бар жан яшасын, сөеп, балалар ап кайтсыннар, өстәл тулы ризык булсын, басуларыбыз икмәк белән тулсын, амбарларыбызда һәр вакыт муллык, байлык булсын. Һәр акыл хезмәтен тапсын, иманыбыз куәтләнсен, билимебез артсын, изге китап Кураныбызны һәр беребез югары белем алучылар, алмаучылар яттан белергә насип булсын. Байлык телим, билем телим, шатлык телим, дуслык телим. Дус яшик. Хәзрәт, кадер кичәсендә яфрак та селкенмәс диелә. Бүген чыннан да иртә ниндидер шигъри иртә, күңелләр сафланган, мөгаен ураза тоткангадыр, нишләптер бернинди дәгъва да юк, бернинди рәнҗү дә юк беркемгә дә. Шундый халәттә каршыладык бүгенге иртәне, шулай бит. Бу mübarәк ай Рамазанның кадер кичәсенең хикмәтедер. Бу гасырлар дәвамында әһли ислам галимнәребез тарафыннан аңлатылган һәм безләргә дә бу mübarәк кичә Аллаһка шөкер килеп җитте. Бу халкыбызны бәхет һәм бәхтияр иткән кичәдер. Азизләрем, тугры фикер. Ни дисәк тә, кадер кичәсенең искиткеч өстенлекләре бар. Бу кичәдә, бу галәм, бу җиһанга Коръән Кәрим инде. Коръән Кәрим инүнең бик күп ысуллары һәм төрләре бар. Ләкин безгә мәгълүм булганы ике төре. Беренчесе ул кадер кичәсендә Бәйтул Мәгмурга килде. Бәйтул Мәгмур ул 4нче күкнең өстендә урынлашкан бер камил һәм mübarәк урын. Менә Аллаһ Тәгалә тарафыннан иң башта Коръән шунда җибәрелде. Бәйтул Мәгмур ул шундый бер урындыр ки, анда бүтән күктән төшкән китаплар индерелде. Һәм Тәүрат, һәм Инҗил, һәм Забур, һәм әлбәттә Коръән. Бүген без кадер кичәсендә Коръәннең инүе хакында халкыбызга кыска метражлы фильм күрсәтеп аңлатачакбыз. Һәм вәгазьләребездә бу төшенчәнең ничек булганын аңлатачакбыз. Хәерле сәгатьтә, изге нияттә, кардәшләр. Кадер кичәсе. Бу кичә йөрәктәге үкенечләрне, үпкәләрне, хысыт һәм тәкәбберлек тойгыларын күңелдән юк иткәннәрнең кичәседер. Бу кичә дөнья һәм ахират арасында булып килгәннәрнең кичәседер. Бу кичә дөньяның фани булуына әһмият бирми шикләнеп караганнарның да кичәседер. Бу кичә кеше булып яшәүнең мәгънәсен һәм кеше кадерен белгәннәрнең кичәседер. Бу кичә кадер кичәседер. Күкнең мәгънәви һавасында бер туплам булып, йылдыз кебек балкыганнарның кичәседер. Сискәнеп, гафләт йокысыннан уянып, илаһи әмрләргә уйганнарның кичәседер бу кичә. Рухлар галәмендә булган Раббани чакырышлар кичәседер бу кичә. Нәфсе һәм шайтанны йыгып, илаһи әмергә инанганнарның кичәседер бу кичә. Бу кичә кадер кичәседер.
Бу кичә 23 еллык әмергә тап килгән, 1000 елдан да хәерле булган бер кичә. Бу кичә фәрештәләрнең җир йөзенә ингән кичәсе. Бу кичә иблисның каһар булып ләгънәт куесына баткан бер кичә. Галәмдә һәр нәрсә сокланыр күркәмлегеннән бу кичәнең. Рухлар барысы рәхмәт алыр бу кичәдән. Күңел ишекләре ачылыр саф гыйшыкка бу кичә. Җир йөзе күтәрелгәндә күккә, күкнең йөзе башкачадыр бу кичә. Бу кичә кичәләрнең иң олысыдыр, кадер кичәседер бу кичә. Йылдызлар күк йөзендә бер тамчы нур кебектер. Бар тарафлар балкыр бу нур белән илаһи хузур кебек. Җиһанның рәхмәте явар ап-ачык карлар кебек. Сөюләрнең иң матуры бу кичә. Сөю ырлыгы кирсә күңелләргә бу кичә. Нур яңгырлары кыйлыр җәннәт бакчаларына. Бу кичә кичәләрнең кичәседер. Бу кичә кадер кичәседер. Күңелләр сусаган туфраклар кебек ачылыр рәхмәт яңгырына. Баскан туфрагыбыз туфрак түгелдер бу кичә. Су агышы белән йөрәк сызлауларын алыр эченә. Диңгезләрнең дулкыннары башкача бәрелер ярларга. Һәр ком бөртеге рәхмәт нуры зәбәрҗәтләр кебек ялтырар. Кыяларга бәрелгән дулкыннар бер илаһи аваз кебектер. Торгын суларда буйга җиткән камышлар бу илаһи гыйшык белән тибрәләдер. Текә кыялар буенда изге җөмләләрнең бер хәрефедер. Бу кичә 1000 айдан хәерле дип әмер ителгән кадер кичәседер. Бәндәләр очсыз-кырыйсыз бер басуда муенын игән арышлар кебек ялгыз булса, мәңгелек рәхмәтне табар янәшендә бу кичә. Сөю һәм шәфкать пәрдәсе уратыр йөрәкләрен. Үтмәс илаһи рәхмәткә сусаган бу арыш башакларына иблисның урагы. Бу кичәдә чәчәкләр дә башкадыр гел бакчада. Кызыллары аның башка кызыл, яшелләре аның башка яшел, сарылары аның башка сары. Сахраларда кум, диңгезләрдә су башка шашаулар бу кичә. Бу кичә фәрештәләрнең җир йөзенә ингән кадер кичәседер.
Тауларның караңгы куркыныч шәүләсен фәрдә белән каплар илаһи нур. Агым сулар тынычланыр, җил тынар. Бетәр яфракларның кыштырдавы, күк йөзе җиргә текәлер, ә җир йөзе күкләргә. Тәлгәш йолдызларның нуры эрер күк тынычлыгында. Җилдән кая таба исәсең дип соралмас. Билдәләнмәс бу йөгереп килгән тауларның саны. Бу кичә заманның, урынның эченнән сөзелеп килгән кадер кичәседер. Бу кичә шәрбәт кебек татлыдыр. Шәһәр утларының җемелдәве арифметик хисапка сыймас. Өметле, киләчәк сөртелгән урам буйларына, су кебек агар зур күз төбеннән. Шул вакытта бер нур ялтырар энә очыннан, әйләнеп гөл бәйләменә. Илаһи бер тавыш килер, кошлар барысы былбылга әйләнер. Манаралар нурдан бер шәһадәт бармагы кебек күтәрелер күк йөзенә. Эрер йолдызлар бу яктылыктан яктырак булып. Мәчетләр киңәер, намазлыклар күкләргә җәелеп җилфердәр. Саждадан калыккан маңгайларда меңнәрчә йолдызларның үпкән урыны булыр. Фазыл чишмәләре дәрвиш сабырлыгы белән тынычланыр. Арыклардан агар сулар фәрештәләрнең тыны кебек. Мең айдан хәерле кадер кичәседер бу кичә. Бу кичә мең хәерле кадер кичәседер. Ничек яңгырлардан соң карлар иреп ага, шулай рәхмәт яңгыры белән гынаһлар иреп аккан кичәседер бу кичә. Эй таягына таянып йөргән бабай, бу тормышның әйберләрен аркаңа асып кая барасың? Я син баскан җирен тетрәткән егет, бу көчле гәүдә, гайрәтле яшь адымнар сине кая алып бара? Әйт син, тәкәбирләр кара җилән кисәгез дә, баскан җирең туфрак икәнен онытмагыз дип. Хәзер безнең алдыбызда бер нур елгасы ага. Нигә шул нур елгасында кыйнырга уйламыйсыз? Вакыт бик соң түгел әле. Бу кичә кадер кичәседер. Сез, эй зулым астында калганнар, җир йөзенең хәтәр вакыйгаларында җанын ватан өчен биргәннәр. Белегез, бу кичә фәрештәләр сезнең белән янәштер җир йөзендә. Газиз башын кан белән юешләткән, туфракка куеп шаһид булу бәхетенә ирешкән егет кардәш. Шаһид рухлар белән бергә син хәзер. Каннарыгыз гөл ырлыгы кебек шыткан, бакчаларда тагы бер тапкыр шаһид булу хыяллары белән яшисез. Нинди бәхетлесез. Әй фәрештә йөзле шаһид балалар, ватан һәм азатлык өчен
Шахид булу кайбер вакыт балалар ишендә тәкъдир ителгән. Сезләр һәм сабый, һәм шахид нинди бәхетлесез. Ya Rabbi, мен aydan da dereceli dip buyurgan bu izgi kadir kişesi hakına, мен yıldan birli bu tufraklarını vatan kılgan kahraman milletibizge, birlik, ilibizge tireklik ihsan eyle. Көңілләребезгә хuzur һәм бәхетләр, шатлык bir mübarək Laylatul Qadr кичәсе хөрмәтенә, Ya Rabbi. Dinimizni, tilimizni, vatanımızны саклау өчен үзеннән күп тапкырлар көчле дошман белән бәрелешүдән кыен хәлгә төшкән din кардәшләребезгә өстенлек насип әйлә, Ya Rabbi. İslam галәменә hem dünyamızga tınışlık, huzur kilüğüne bu kişe sebepçi bulsun, Ya Rabbi. Bizning tavuşlarımız eli tağıda kuvvet alır. Manaralarını sin, avazsız kaldırma, Allah'ım. Ya şakırmında bal jiyuşu kırtlarını, onlarını keressiz kaldırma, Allah'ım. Manaralarının ışın aysız kaldırma, Allah'ım. Müslümanlık bilen kaynagan yurtni, halkımızını Müslümansız kaldırma Allah'ım. Bizge köş bir, cihat uğrununda bahluvansız kaldırma Allah'ım. Kahramanlar kütken vatanımızını kahramansız kaldırma Allah'ım. Düşmanga karşı turunu bilik, bizni cansız kaldırma Allah'ım. Kileşek yıllarımızda Ramazansız kaldırma Allah'ım. Sin bizni suyuvsiz, havasız, suvsuz, hem vatansız kaldırma Allah'ım. Müslümanlık bilen kaynagan yurtni Müslümansız kaldırma Allah'ım. Cennet kibik vatanımız Başkırstan üstünde bәхет kıyaşı мәңгі balkısın. Jiringni übep didek dualar gövheri hem dahi bulsun dip seneler jauhari. Ya Rabbi. Хәзер Кадир кичәсенең фазилетләре хакында Зәлия ханым Хисами укып ишеттерәчәк. Ахшам күренде хиләл, казанышлар булсын хәләл, уразаның савабын мул бирешәк зил-җәләл. Коръән укыган телләр сөйләр Рамазан өчен. Ләлә белән сөмбелләр, гөлләр Рамазан өчен. Сәҗдәгә барган баш илә, күзләрдән аккан яшь илә. Мөселман аркадаш илә, ни гүзәлдер Рамазан. Коръән укыр бөтен телләр, гыйшык белән кышылыр күңелләр, сәхрәләрдә ачылыр гөлләр, килде мүбәрәк Рамазан. Бик нурлыдыр бу кичә, шатлыклыдыр бу кичә, 1000 айлык гыйбадәттән хәерледер бу кичә. Китәдер юаныш илә, хактан гафуын телә. Ләйләт үл Кадир илә, ни гүзәлдер Рамазан.
Бүгінгі программабыз шуның белән тамам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән, имен яшәгез туганнар. Сау булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Һәр вакытта безнең белән, балкыш белән калыгыз.